Biz оқыған вакытта бер группада 11 кеше идек. Biz бит инде сольный народный пение бүлегендә укыдык. Анда безнең шул кадәр теге бүтән көллиятләрдә шикелле 30-40 кеше укымый торган, шуңа күрә без бердән булдык һәр вакытта, бер-беребезне бик яхшы белә идек. Әни гел әйтә торган миңа, менә шул кызым көллиятта укыган вакытта, училищеда укыган вакытта иң якын дусларыңны табасың да, инде гомер буе шулар белән дуслыкта табып яшәрсең дип. Кызганычка каршы, андый дуслар таба алмадым мин үземә, әмма укыган вакытта без бик дуслашып, шундый һәр вакытта бер-беребезгә кунакларга ирешеп, йөргән вакытлар бик күп булды инде, Аллаһка шөкер. Күңелле булды, в общем, бер сүз белән әйткәндә. Укытучылардан безнең бер итальянскийдан укыта торган бер укытучы бар иде инде. Безгелән дәресендә татарча сөйләшеп утыраяк, мин хәзер шуның өчен шуның кадәр үкенәм. Бер үк алай күрмәсеннәр инде калган студентлар. Ул бөтенләй ярамый алай эшләргә. Без шунда шаярышып, көлешеп, үзебезнең татарча мәзәкләребезне сөйләп утыраяк, ул бер әйбердә аңламый иде. Менә безгә үзенчә кызык булган инде ул вакытта, хәзер генә бик кызганыч хәл дип искә алам. Шул вакытта ничә без итальянскийны әйбәтләп укымаганбыз икән дип тә